Сугыш чоры балалары көргән авырлыкларны бер нинди бизмәндә дә үлчәрлек түгел. Сугышның һәр көн булып торган ачы хәсрәтен, ачлыгын, хәерчелеген, якыннарны югалту кайгысын олылар белән бергә балалар да кичергән. Киләсе язмабызның герое сугыш чоры баласы Нурия Садыйкова. Үз бәхтен ул бик күп михнәтләр аша тапкан. Тумышы белән Нурия Садыйкова Чүпрәле районының Чаткылбашы авылынан. Матур табигатьле әлеге авыл хәзер Чипказбаш дип атала. Сугыш афәте килгәндә Нуриягә нибары 13 яшь була. Июнь айында бер вакытны Ульяновский урамыннан каядыр барам инде. Мин ул вакытта 13 яшендә. Халык җыелган бер телеграм, бик телеграм баганасы, аның башында радио. Шул нине багананы чырнап алган инде халык, туктап, тыңлап торалар. Объявляет, началась война дип инде. И вот шуннан соң инде мин 13 яшеннән зурлар белән бергә рәттән эшли башладым, эшлим. 95 яше белән барса да, хәтере Сүбханаллах, балачак елларын, гомумән ашыйсы ризык йөрткән тормыш еллары турында ул көне буе да сөйли ала. Тракторда эшләдем, яхшы эшлидем, доска почетыдан бер дә төшмәдем. Постоянный доска почетыда идем инде. Шулай итеп, аннан соң 4 ел үтте, инде сугыш туктады. Бер шул инде үзебезнең районныкы бер егет бар иде. Шуның белән танышып иргә чыктым инде. Ана менә шул Румия булды. Гомер үтте, эшләдем. Кая эшләсәм дә яхшы эшли идем. Бер дә инде премиясыз да, нисез дә калмый идем инде. Нурия апаның хылкы шундый, ул бер кайчанда күңелен төшерми, киләчәккә өмет белән карый, һәр яңа туган көнгә шатлана. Хәер, шатланмаслыкмыни, бердән бер кызы Румиясе тәрбиясендә, кадер-хөрмәттә, онык-оныкчыкларның күңел җылысын тоеп яши. Көн сайын булмаса да ак әби Нурия Садыйкованың зур гаиләсе бер табын янына җыела. Нурия апаның күңелендә ул бирешмәскә кирәк. Әле мин совсем тиге биткән әби түгел әле. Менә шундый аларның һәрберсендә шундый яши. Мин исемә төшерәм әнине. Ул ниндидер сорауларны ниткәчтән без әйтәбез. Әни, син моны аңламыйсың бу инде тиге тормыштагы дип ул әйтә. Мин бит әле үлмәгән, мин аларны аңлыйм әле, миңа әйтегез дип шулай әйтәйди. То есть алар тоже безнең тормышта шулай ук актив катнашырга телиләр, аңларга телиләр, ярдәм итәргә телиләр. Язмыш сынауларын күп кичергән хезмәт ветераны бәхетнең, матур тормышның кадерен яхшы белә. Сугышлар гына була күрмәсен дип намаз сайын дуга кыла. Мөршидә Җиһан, Ләлә Зәйнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.